Бүгінгі қонағыбыз Әлшай районы Ғайниямақ ауылынан Альбина ханым Османова. Альбина ағзам қыды бізге ауыл оста бекеһі тіккен ақ кейізден күлдектер тұрағында хүлесік. Қайырлы күн, қаумағыз. Нендейірі күлдектер, не үшін ақ түсті, не үшін кейіз сөзге едік? Her kişi özünün көңіл ашықлығын бетінде киім аша көрсетесі келе. Шулай да милләтебезнең дә яшәү рәвешен, көн күрешен, ішкі дүниясын, дышқы күлмәк исеннән күрүеннән ашыкландыра. Менә без бүген Ғайниямақ авылынан, Әлшай районынан шушындый матур киездән басылган киемнәр алып келдек. Һеҙҙең ауылдың килене теккән, Безнең авылга килен булып төшкән Наталья Габидуллина эшләгән эшләр. Бөтен әйберләрдә именно менә ак киездән эшләнгән. Ни өчен ак киез? Баштан әйтеп куеп, киез бит инде ул борынгы һөнәр. Киез ул жүннән басылган, тыгызланган материал. Борын-борынгыдан безнең ата-бабаларыбыз ул киез киемнәрен киеп яшәгәннәр. Киез өстендә йоклаганнар, киез итекләр киеп йөрөгәннәр. Ак ул бит инде чисталыкны, пөхтәлекне, зирәклекне аңлата торган, шуны символлаштыра дип уйлыйбыз инде. Борынгыдан калганда килен кыз кеше кайнананың йортына килен булып төшкәндә, кайнанасы аның киленне бит инде ак киез өстенә бастырган. Бәхет теләгән. Бу күлдәктәр турында нимә әйтә алабыз? Бәлки ниндидер бидәген, бына был кызыкай. Был бәләкәй балалар өчен күлдәктәр бит инде бит. Бу күлмәкләр тегелгән именно бәләкәй балалар өчен. Безнең остабикәнең игезәк кызлары бар. Ул аларга үлчәп теккән шушы күлмәкләрне күрһәтеп һөйләй алаһығыҙмы? Беренче күлмәкнең түшлегендә біз күрәбез Әлшай районының тамғасы. Аның тамғасы аңлата 1000 ыруның. 1000 ыруны аңлата. Сөнки ул был районда 1000 ыру вәкилдәре күп. Икенче күлмәкнең түшлегендә біз күрәбез раз бу балаларның киеме бит инде башкорт әкиятеннән алынган Зөһрә белән Ай дигән рәсемнең сүрәтләре төшерелгән. Һәрбер тәңкәләре бит. Шуны әйтеп үтәсем килә, кыз бала бәләкәй чактан ук аның яше тулганчы күз тимәсен дигән ни булган. Әйтем, шуңарга ул тугачтында менә аның күлмәкләренә шундый матур тәңкәләр теккәннәр. Да матур шуклар теккәннәр. Буны ла әйтеп үтик, бу безнең башкорт ирләренең баш киеме. Башкортта бит инде атсыз булмый берничек тә. Шуңарга аның менә арткы ягында именно Әлшай районының тамгасы и матур итеп ат сүрәтләнгән, рәсеме сүрәтләнгән. Бу һеҙҙең яҡта булган ниндәйҙер баш киеменә ҡарап эшләнгән бит инде. Безнең яҡта булган баш ирләр шундый бүрекләр киеп элекке заманда яшәгәннәр инде.